Әби Хурайра Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен хәбәр итә. Кафилул ятим лаху ау лигайрихи ана ва хуа кахатайни фил джаннати иза тақаллах. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ятимне тәрбияләү, ятим баланы тәрбияләү, туганың булсын ул, туганың булмаса да, yani şuшы ятимне тәрбияләгән кеше әгәр Аллаһтан курка икән, Аллаһтан куркышы булса, ул минем белән кыямәт көнендә янәшәдә булачак. Янәшәдә булачак. Ва ашара Маликун бис-сабабати вал-вуста. Һәм бу хадисне тапшыручы Малик шушы ике бармагын күрсәтә. Иман бармагын һәм урта бармагын. Менә шушы ике бармак шикелле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән җәннәттә бергә булачак. Белгәнемчә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәтнең кайсы өлешендә, иң югары өлешендә, Фирдәүстә. Шуңа күрә ятим баланы тәрбияләүнең әҗер савабы бик зур. Ятим баланы тәрбияләүнең әҗер савабы бик зур. Шулай ук киресенчә, ятим баланы тәрбияләргә алган кеше шулай гынахтан сакланырга тиеш. Бу балага зулымлык кылудан, аңа начарлык китерүдән, аның малын алудан. Чөнки бу баланың әти-әнисе юк, ләкин аның тәрбиячесе, аның Раббысы бар. Аллаһ, галәмнәрнең Раббысы. Һәм инде ул күреп тора, һәм инде ул әлбәттә бер бәндәсен калдырмаячак һәм зулымлык кылырга рөхсәт итмәячәк. Шуңа күрә ятим баланы тәрбияләүнең әҗер савабы бик зур. Шулай ук аңа карата гынах эшләү, аңа карата зулымлык кылуның да гынахы бик зур. Дәвам итәбез. Һәм инде ятим баланы тәрбияләгән кеше Пәйгамбәребез белән җәннәттә бергә булачак.